Hörmətli millətdaşlarımız, men sizni tağın bir motor gaile bilen tanıştıram. Bu yılı ol Barda rayonundan kelgen Akbaşıflar gailesi hem bizim karşımızda mene Fiziapa. Şul kadar temli rizıklar alıp kelgen size. Imi Qozon halkına mene şu forumda qatnaşuşlarga көрсәтергә, satırga. Köptenler şugullanasızmı mene şuşunday milli rizıklarımızı әзерләү bilen? Bu yıl 3 fevralda 25 yıl oldu bizniki başlap işli başlığıga. Başta iki kız bile başladık. Onlar alar köyge çıktılar. Simyaları bile, irleri bile. Hazır indi onuklarımız var. Onuklarımız böyle birge işlep etamiz. Bütün gaile bilen şu. Bütün gaile bile. Birisi köy birimde turgan köy gene nitme. O uzun начальник o. Anı öz işi. Öz işi. Siz yapa aytыңыз әле менә иң беренче эшне нинди ризыктан башладыгыз? İn birinci Gülbediye'den başladık. Yani el uşakta hani değilse yani anneninki retsepti boyunca Gülbediye, onlar şekşek. Başta şekşekni 30 kükeye gene pişiremiz. Hazır indi. Eybet Allah elhamdülillah şükür eybet pişiremiz. Менә bu kadar produksiyаны әзерләү өчен бит инде цех үзенә bir meydan кирәк, әйме? Siz моны кая пешерәсез? Biz sık var bizimki sıkta pişiremiz. Sıkını da başta kişiye gidip üzümünü aldım. Sonradan olanları böyle pристрой yasadık, zorlayttık. Оборудованиялар aldık. Оборудованиялар almağa bizge rayondan buluştular, subsidiya verdiler. Halil Gazbulloviç bir kişiye gidip eybet edip помогать ettik. Şimdi вот 25 yıl boyuna помогать ettik bizge. Bizimki ol hazır glava administrasiya, eli güzel предприниматели, şurada birge işlep yatabız. Alalar mısın? Alalar. Evet gene elhamdülillah öte. Ул бит инде менә иң авыры шул әзерләгән продукцияны әле каядыр сатырга кирәк. Да, шунысы. Кайларга җибәрәсез? Bizdeki birim krayında yürütəbiz, Свердловскийга алып барабыз, ярмаркаларга йөрибез, монда Казанга киләбез. Чакырсалар. Менә siz бүген хатлы бәлештә алып килгәнсез. Тагын үзегездән ничек дип әйтәләр әле ул бәлешне? Гөлбәдия. Гөлбәдия бәлеше дип әйтә. Менә шул турда күбрәк китеп сөйләгез әле безгә Гөлбәдия турында. Гөлбәдиянең тестосы сдобный дрожжевое тестодан ясыйбыз biz аны. Катламнары, ниләре, җимешләрен үзебезнеке, ниләр белән тырышабыз, бездә үскән җимешләр белән. Курага белән урюк да черносевта кушабыз инде. Менә андый бәлешне көн саен пешереп булмый бит инде. Аларны заказга әзерлисезме? Biz gün sayın pişirəbiz 3 katlıra. 3 katlıны gün sayın pişirəbiz də, magazinlərə çıxarabız. Gündə pişirəbiz. Менә 9 катлыны Ağılsın nilərə, toylarga zakaz verələr, toylarga pişirəbiz. Qonaqlarga, юбилейларга. Ни өчен туйларга шундый калын итеп 9 катлы итеп? Bu bizə küптәннән калган инде жола. Егет кеше ягынан Гөлбәдия кирәләр. Кудагыйлар. Кудагыйларның күчтәнәше. Кызлар пешерәләр инде шәкшәк мотор итеп уып шишкәләп. Ни өчен кияү ягына киләне? Асын әйтәлмәйм инде күптәннән килә инде ул. Мин кияүгә чыкканда да шулай булды. Әни кияүгә чыкканда да шулай булган. Мин әйтмәйм инде безнең гаиләләр генә әйтеп инде бүтән кеше шулай әйтә инде. Барсы да. Менә шәкшәкләрегез сезнең Барда районында шушындый зур итеп әзерлиләрме? Казанда мәсәлән уак итеп әзерлиләр, әйме шәкшәкне? Бу сезнең якка хас булган шушындый шәкшәк. Якта ясыйлар шундай шәкшәк. Монсы бавырсак, уны инде Башкирия ягында ясыйлар. Ну бездә дә ясыйлар андай. Бездә монда шәкшәк ясыйлар. Рецепты ничегрәк? Менә Казан шәкшәге кебек үкме? Казан шәкшәгенең рецептын миңа беркем дә әйткәне юк, аны белмәйм. Мин дә үземнекендә бик шәбитә афишировать итеп җибәрмәйм инде. Әсер. Siz yapa әйтегез әле, менә гаиләдә кызларым да шөгыльләнә дисез. Әйбет, гаиләгез аңлавымча бик зур. Менә сезнең гаиләнең ныклыгы, менә шулай юлаларыбызны дәвам итеп, бергәләшеп шушлай эшләү өчен, бердәм булу өчен кем шул бердәмлекне тутарга тиеш? Әни кеше инде. Әни, картәни. Уланнар безгә җыелышып киләләр. Матур гына итеп җыелышып торабыз. Эшеп талашып утырган кешебез юк безнең семьяда. Әлхәмдүлилләх шикелле тәртипле. Безнең әниләр дә тәртипле булдылар. Кияүләребез дә бик шәп тәртипле. Әйбәт семьяларда кызларыбыз кияүгә чыктылар. Менә яшьләргә, менә сез нәрсә дип әйтер идегез? Гаилә нык булсын өчен, яшьләр аерылышмасын өчен тормышны ничек башлап җибәрергә кирәк? Кем аны саклап калырга тиеш? Сездән киңәш?
Мин ағысына бишә битеп, нығытып кеңеш итеп җибәрәлмим инде, мин үзем хәзер ялгыз. Әти-әниләрдер инде. Әти-әниләрнең кеңеше буенча торсалар бик шәп әйбәт булыр дип уйлыйм инде мин. Кысылмаска кирәктер инде. Өлкәннәргә. Бик шәп итеп. Шулай. Менә яныгызда бит әле сезнең оныгыз да басып тора. Яле аның белән дә таныштырып китик әле. Әмирхан Руслан ула. Кичкенә кызынкы малае. 15 яшь. Без икебез бер көндә туганыбыз. Кызым я бүләк итеп тап бирде. Аныкны. Әкренләп оныкны да бизнеска тартасыз, име? Икесе дә эшлиләр алар, ике малайлар да кызынкы эшлиләр, булышалар. Цехта да эшлиләр, пешерәләр дә, вообще бөтенсен эшлиләр. Әмирхан, ничексең? Ошыймы сиңа? Русча сөйләсәң дә ярый. Как тебе нравится бизнесом вот с бабушкой заниматься вместе? Вот в Казань приехал. Да, много чего узнать можно разного, побывать везде. Ну и почувствовать взрослую жизнь, как работать, как продавать, всякое такое. Это все, что могу сказать сейчас. Все? Ну, ты бы продолжал вот семейные традиции, бизнес в дальнейшем? Об этом я еще не думал, но, может быть, буду. А что больше всего понравилось в Казани? Красивый город большой просто, людей много. Все.